Балыкны кисәкләргә турадык. Инде хәзер менә шулайрак итеп уртасын алабыз. Балыкны эреткән килеш эшкәртәм. Бераз туң балык булса, аны чистартырга да, эшкәртергә дә җиңелрәк. Менә бу җирләрен без инде туңган килеш аны чистартырга да җиңелрәк булыр иде. Ну, ничек бар, шулай инде. Без рулетка төрәбез балыгыбызны. Балыкка маринад ясыйбыз. Безгә инде маринад өчен 2 яшел алма кирәк булачак, ярты лимон чистартылган, безнең мята белән тимьян бара бу маринадка. Клар маринадны балык өстенә салдык. Инде ярты сәгать көтәбез дә, аннары бутка салабыз. Хыялымда синең языгына, хисләремнән учак кабынган. Дуслар, бик тәмле килеп чыкты. Скумбрийны мин күбрәк яратам инде холодного копчения дип әйтик инде. Аны кыздырганда, шул туш иткәндә ул барбер кырырак чыга. Бу маринад белән киресенчә бик тә сочный килеп чыкты.